сәті турында. Давайте идем. Бірінші сыйныф укучылары бу. Дәресләр беткәч, әнә шулай күмәкләшеп кайтырга автобуска чыгалар. Алар 150-нче мәктәпкә, Казан читендәге бистәләрдән йөреп укырга мәҗбүр. Иртәнге җидедә әти-әниләре тукталышка чыгарып куя, көндезге 12дә тукталыштан чыгып алалар. Без менә күрше домда гына торабыз. Безнең малай бу елны 1-нче класска китте. Бу мәктәпкә без ләкмәдек. Безгә автобус бирделәр. Шуңа баланы автобус белән йөртергә туры килә. Алар теркәлү урыннары буенча Рәүз Гәрәев урамында урнашкан 186-нчы лицейда укырга тиеш. Тик монда алмаганнар. Быел сентябрьдә 1-нчегә керүче 90 баланы кире борганнар. Чөнки урын җитми, хәтта прописка буенча да. Кызганычка каршы, быелгы уку елында без 90 балабызны үзебезнең лицейыбызга ала алмадык. Урын булмау сәбәпле без инде әлеге укучыларны микрорайоныбызга якын булган 150-нче мәктәпкә урнаштырдык һәм шулай ук инде мәгариф идарәсе ярдәме белән әлеге балалар өчен мәктәп автобус маршруты ачылды. 4 ел элек ачылган 1200 балага исәпләнгән белем йортында хәзер бала саны 2 тапкыр күп. 2400-гә җиткән. Мәктәптә 78 сыйныф бар. Без кергән М классы булып чыкты. 36 балага җитә. Монда икенчеләр 14 параллель. Лицей 2 сменада эшли. Дәресләр иртәнге 8дә башлана, кичке 6да тәмамлана. Шуннан соңына сыйныфлар һәм заллар төрле түгәрәкләр өчен бушый. Шуңа да спорт секцияләре, бию, җыр, рәсем ясау белән балалар кич белән генә шөгыльләнә ала. Бала саны 2 тапкыр күп булгач, гардеробларга үз киемнәре сыймаган. Кием шкафларын коридорга чыгарып тезгәннәр. Ашхана һәр чак тулы диләр. Бер тәнәфестә 300-гә якын бала кайнар ризык белән туклана. Һәм шулай ук инде безнең физкультура дәресе, спорт заллар шулай ук инде берничә класс белән бергә белем алалар. 45 минут эчендә 36 балага теманы аңлатып та, үй эше сорап та җитешү ул укытучының осталыгы. 33 баланың яртысыннан гына да телдән җавап алсаң, бу инде дәрес бетеп китте дигән сүз. Без моны башкара алмыйбыз, шуңа күрә дә инде безнең язмача күбрәк алына, тест формасында. Әлбәттә, әтиәниләр дә моңа бик үк риза түгел. 186-нчы лицей янында гына 3 катлы яңа бина төзелә. Ул белем йортының 2нче корпусы булырга тиеш. Аны киләсе елга ачарга җыйналар. 1500 балага исәпләнгән. Димәк, бу бина быел 1-нче сыйныфка кабул ителмәгән балаларны да, киләсе елга керәсе укучыларны да сыйдырыр дип өметләнәләр. Бүгінгі күндә иң кискен микрорайоннардан берсе ул инде Солнечный город, Рауиса Гареева яклары, Меридиан, Сибгат Хаким яклары, Салават күпере 1 микрорайонында, 1-нче микрорайонда һәм инде Казаныбызда гомумән әйткәндә 30 микрорайонла мәктәп төзү кирәк дип саныйбыз. Мәктәп төзелүне еллар буе көткән микрорайоннар да бар. Казанның Совет районындагы Привольный, Вишневка, Яңа Вишневка бистәләрендә яшәүчеләр мәктәп салонны 10 елдан артык көтә. Ул һаман да хыялда гына әле. Узган ел нәкъ шушы урында Фиалковый урамында 1224 балага исәпләнгән зур мәктәп салынуы турында Казан түрәләре зурдан күбеп сөйләгән иде. Моның өчен җир дә бүлеп бирделәр. 3,5 гектар мәйдан. Ләкин ул кәгазьдә генәме, сүздә генә калды. Гәрчә мәктәпләрне бездә хәзер бик тиз төзиләр. Моннан 5 ел элек үгендә Привольныйда яшәүче балалар көндә иртәнге бөкләрдә 2 сәгать утыруларын тасвирлап мәктәп сораган иде. Хәзер аларның кайберләре мәктәпне тәмамлаган инде, проблема һаман актуаль. Безнең 3 бала пока менә икесе җәрим нигә шәһәргә, Дубровныйга. Көндә получается җәргә туры килә, почти 1 сәгать шәһәргә хәтле чыгарга. Күбесе менә безнең урамда бөтенсе җире шәһәргән, монда ләгеп булмый. Бүген Казанда 200 мәктәп бар. Муниципаль, дәүләт, вуз каршындагы һәм шәхси учреждениеләр. Соңгы 10 елда гына башкалада 14 яңа мәктәп салынган, 5 уку корпусы төзелгән. Бу Идел буе округындагы иң зур саннарның берсе. 19 мең балага урын барлыкка килгән. Кытлык кимеми әле. Чөнки ел саен Казанда мәктәп укучылары 10 мең балага арта. Демография күрсәткечләре уңай, күченеп килүче яшьләр күп. Табигый арту буенча да ситуация начар түгел. Миграция буенча тулган кызганычка каршы инде безнең бигрәктә инде бер 20-30 елга карасак демографик хәл кыенлашачак. Һәм менә бу чынлыкта да бик каты уйлара кирәк, кайда төзергә, кайда төземәскә, бәлки даже төзелгәннәр дә буш булырга мөмкин күп процентка. 30 мәктәп төзү өчен Казанның 2 еллык бюджеты кадәр акча таләп ителә. Бер мәктәпнең бәясе 2 миллиард сум. Һәм инде без 30 микрорайон дип әйтсәк, аны гади математик
операция белән саный алабыз 60 миллиард сум дип әйтәбез инде. Бүген Казанда 2 мәктәп төзелә. Берсе Равис Гәрәев урамында булса, икенчесе Яңа Савин районындагы Столичный микрорайонда. Алар Мәгариф илкүләм проекты һәм Мәгариф үсеше дәүләт программасы нигезендә салына. Тик бу да мәктәпләрдә урыннар җитмәү проблемасын әллә ни хәл итмәячәк әле. Фәйрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Данил Филатов, Адымнар.